Шағир Шәүкәт Ғалиев. Тойда сөйләнгән нытык. Күптәнге йола булса да, иләнү яхшы гадәт. Санасын уртак гомерне бүләккә килгән сәгать. Ни сөйләргә дип тордым да, шуны алдым сәбәпкә. Башларыз яңа тормышны сез хәерле сәгатьтә. Бу кавышу минутларын беләм аз көтмәгәнсез. Тату парлардан көнләшеп бер генә үтмәгәнсез. Суҡты көткән сәгатегез, кызыгырлык бар сездә. Минут тулмас, сәгать булмас, бераз сүзем бар сезгә. Акыл өйрәтергә ансы, минем полный хакым бар. Тәҗрибәм зур, 5 балам һәм бер булса да хатын бар. Белмәгәннәр генә белми, файдалы эш өйләнү. Бу бит бер юлы икәүнең тормышлары киләнү. Әйтик, һәркем үзенә дип юрганын алган итә. Иләнгәч, экономия икеңә берәү җитә. Егет чакның шунсы кыен, урамда күп торасың. Иләнгәч, экономия гөлидә утырасың. Ялгыз чакта көндә ебетән сакал кырмый ярамый. Иләнгәч, экономия барыбер кеше карамый. Бүләккә килгән сәгатьтә тормышта ярап куяр. 3 минутка соң кайттың дип хатының карап куяр. Сез шүрләп калмагыз тагын гел былай сөйләнгәнгә. Мин мәсәлән һич кенә дә үкенмим иләнгәнгә. Көн туган сайын хатынга мәхәббәт артып тора. Магнит шикелле суырып үзенә тартып тора. Менә дигән кыз улларның анасы, атасы без. Гомергә бетәрлек түгел мәхәббәт запасыбыз. Тату яшибез, һич кайчан каты итеп дәшмибез. Кайчак йомшак та дәшмибез, бөтенләй дәшмибез. Кыскасы, мин әйтә алам, әйбәт хатын таптым дип. Син дә үкенмәскә тырыш, битте башлар таптым дип. Яшәгез кайгы шатлыкның кадерен белеп кенә, хәтта шикләү көчендә урталай белеп кенә. Мәхәббәттән күңелләргә канат чыгарлык булсын. Теләсә нинди сагышны сугып ярарлык булсын. Күп сайрадым вакыт бугай вокаллар шыңлатырга, вокалларны кырытырга, тамакны чылатырга. Җыелышка күп йөргәнгә киреп калган бу гадәт. Хатын чабудан тартмаса, сөйләп ташлыйм 3 сәгать. Өйгә кайткач, кибет янында 3 кеше бер яртыны салып тора. Милиционер килеп шунда усалгына тамак кыра. Хей, ярамый. Өйгә кайткач. Бер сәрхүше бугаз йыртып үзенчә җыр сузган итә. Кая мәлдер каш йырып милиционер килеп җитә. Хей, ярамый. Өйгә кайткач. Артта калган бер аңсызы кул күтәргән хатынына килеп чыга милиционер, әйтеп куя катыгына. Хей, ярамый. Өйгә кайткач. Шағир Нурый Арслан. Сәфәр чыксам, янги сайлар, урхон язмалары, сәлам хатлар кебек бүгенгә, борынгының серле тамгалары, ғрур хисләр сала күңелгә. Идел уралларга бурган йөзен, узак юллар кичкән бабайлар, табан изен күмгән, әдан изен күмәлмәгән хәтта заманнар. Безнең тарих хәзер гасырларның катламларын кайрып табыла, бөек дәүләт төзгән батырларның истәлеге кайда казма. Зур калалар, патшалыклар янган, ел язмалар янган, калмаган, янгыннарны кичеп халкым калган, яу аны күл итә алмаган. Сәфәр чыксам, һаман колагымда тарих пышылдавын ишетәм, кайда барсам да үз туфрагымда атлап йөргән кебек хис итәм. Мин тынгысыз археолог сыман, тарихымны казыйм, актарам, бүгенгемә карап шөкер кылам, узганнарым белән макталам. Кичермәгән халкым ниләр генә, тагын күпме баштан кичәчәк, ни кичсә дә үткән көннәренә лаек булыр безнең киләчәк. Торналар, җылы яклар моннан ерак торалар, еракларга юнәләләр торналар, торыйк дисәләр дә үзләре, кешеләрнең нигә дымлы күзләре, ник сагышлы икән кошлар китүе, теләкләргә бик кыен шул җитүе. Бар әле бар канатларның таласы, ерак өмет белән бәхет арасы, җылы яклар моннан ерак шулалар, еракларга очып китә торналар, алар эше язын көзен сәяхәт, йөрәкләрдә сагышлардан җәрәхәт. Болытларга карап,
Ак болытлар гезе биекликте, охшап гажап күчмә тауларга, я үркәчен пута белән чиккән дөяләргә, гамсыз карванга. Исләре дә китми дөнья эшен югарыда күздән үткәреп, әйтерсеңлә фәкать алар өчен күк гөмбәзен куйган түнтәреп, ишетмиләр сугыш быргыларын, тыңламилар халык аһзарын, уйламилар ниләр көтә тагын кешелекнең чүкмәс карванын. Болытлардай булсаң иде азат, һаман юлда, һаман биектә, күпмеләр йөри чигеп азап, чыгалмыйча һаман иреккә. Болытларны тартып төшереп булмый, язмышның да җитми буйлары, кеше белән генә ул бик уйный, үзәкләргә үтә уйнавы. Мәхәббәт сагышы күренде дә китте, калды гомергә, күңел сарайымның түрендә хәзер. Ятсам да гел бергә, торсам да бергә, гаҗәп гүзәл сынын иркәли хәтер. Көнем булып иде яшендәй балкып, бер ялтырап үтте, күзем чагылды, вөҗүдемне тагын нурыңда яктырт, кайтар кабат бер шул чагымны. Керфек кагар кыска илаһи балкыш, атты ләззәт угын мин яра алдым. Имтым белән дөнья кагылма ялгыш, миңа рәхәт шулай, мәҗнүнгә калдым. Мин мәҗнүнгә калдым, күзем ала алмыйм, ул микән дип карыйм узган барганны. Ни гомерләр инде, эзлим, таба алмыйм, йөзләремә кунды юл тузаннары. Юып ташлар өчен юл изен биттән, әллә күз яшьләре, әллә тир ага. Мен омтылып тик бер теләккә җиткән, көнем булды микән минем дөньяда. Ватандармын, яшәсәм дә заманында заманнарның, күп кичердем баштан яхшы яманнарын. Шашып яндым хәббәттә мәҗнүн кебек, михрабыма бәйләм белән бара алмадым. Пилат кебек идем дуслык тугрылыкта, ни кызганыч арестымны таба алмадым. Бер ишеләр хурладылар да чактылар, көнчелектән дидем ваклыкка бармадым. Мактадылар хәтта кайчак күккә чыеп, куансам да күркә булып кабармадым. Кайберәүләр хәрәмләшеп чапан алды, ә мин батыр калып батыр саналмадым. Яшәү бәхте белән көләш мин дивана, күпме булды кайгыларга камалганым. Кисәүгә әйләнә янган барча әйбер, ә мин яндым да яктырдым, кара алмадым. Яшәсәм дә Идел Кама буйларында, Вадарига сусынга бер кана алмадым. Җик итсә дә күп борчулар кичерсәм дә, туган илдән газиз җирне таба алмадым. Олтан булсам булдым изге туфрагымда, чит җирләрдә солтан булып кала алмадым. Ташлы юлда абынмастай ат та булмый, абындым мин дә кайчакта тана алмадым. Нинди атлар атланмадым бәйгеләрдә, гомер үтте, ә туйганчы чаба алмадым. Куанмадым белгәнемнән риза булып, җаһалатын күреп миннән наданнарның. Бу гасыр чама бар да чара башка, рәнҗеткәнне бер бутарлап сала алмадым. Изгелеккә игез яралганга күрә, күңеленешкә була шагыйрь саналганның. Мин романтик бер хыялый дәрвиш идем, фанилеген бу дөньяның чак аңладым. Шahid булдым хурлыгына телдән бизгән, тарихыннан йөз чиергән яманнарның. Үзен мискин саный андый гарип җаннар, белмәгәнгә батырлыгын бабайларның. Нигез ташы шул бабайлар сөякләре, иске җирдә үскән яңа казаннарның. Ирлеге ил кайгысын кайгыртуда, илем йортым өчен бүтән җан арманым. Сынатмадым ватан сугышы кырларында, тапмадым яхшы атын бабаннарның. Иминлектә уйы, яуда юлбарыстай, тынычлыкта аттай тырыш татарларның.
Bütün dünya tынычлыгы için yangan güreşçiler bilen min de katardamın. Tuğrılıklı ulu bulsam idil yurtның Büyük Sovet ilinde bir vatandarmın. Bayan Sılu, bayanavla başından bulut gitmez, Tülküge kıyadağı kuşun gitmez, Kozak halık jırı. Bayanavla, bayanavla, bayan Sılu jırlı tavda, Muңы kile, süzü kile, tik görünmey üzünige. Taşlar nina sersililer, bayan suluğumunda diler, silmişiklenme şan bizge, tabıyım disen tavdan izle. Bayan suluğ yüzünde yaş, sügen yarı kuzu körpeş, kirek midi ana üzge, şuna görünmedi küzge, Güller miňa sersililer, bayan suluğumunda diler, dik tirende tüpte yata, taşlar yoknu sili hata. Bayan suluğu jırlı, yarın izli jılı, kuzu körpeş tavda iken, tülkü kuva avda iken. Karagaylar sersililer, miňa suluğumunda diler, ışanmasın külge taşka, Bizden izlep kara başta, bütün jirde bayan sılu, akiyetlerde hayran sılu, yaşı haman küngüllerde, uçip iller gümürlerge, dumbrada üzegine, üte mıngı üzegine, bayan sılu, tik görünmi küzgegine. Bayan avla, bayan sılu yürü tavda, Sin kaylarda kuzu körpeş, bayan sulu gözünde yaş. Şair Hasan Tufan. Ağıla da bulut, ağıla, ağıla da bulut, ağıla, tuğan üsken iller yağına, derezege çirttir de yangır, nerseyttir tuğanlarıma, ağıla da bulut, ağıla, nerseytsen, birini bilmiyor, haber yok benim yürekten, beni varı çalatı ötte, kukuruzlar bilen bir etten, nerseytsen, birini bilmiyor, Raman gibi künüllü sinyor, az mı sinde gümür uzdırdım, nice kiyim çıvata sinde, nice kiyim tek buzdırdım, Raman gibi künüllü sinyor. Esin, yangır, iske düşürme, itigimnin niçek ikenin, yalan ayak kildim dünyaga, şulaygına belki gidermin. Esin, yangır, iske düşürme, zirat bitol, saban tuy tugel, nige anda kinep giderge, bu dünyanın bir par itigin, nige yokka, rem iterge, zirat bitol, saban tuytugel. Ağla da bulut, ağla. Tağlar aşa, kazan yağına, terezege çirtir de yangır, nerseytir tuğanlarıma. Ağla da bulut, ağla. Nerseytsen, birini bilmiyor, haber yok benim yürekten, mini varı çılata ötte, kukuruzlar bilen bir etten, nerseytsen, birini bilmiyor. Kaytırsın şekilli, sin yürgen yollarga, bu yılda mayaya çeşekler getirdi. Seni bit kaytır diye biliyor, nima da kaytırsın şekilli. Küs gitken turgaylar kayttılar, çeşekler tirildi, esin yok. Maya tansayın sandıgaç, ol sine yoksuna benim kök. Beyremde bizning tabınga, sening de ilişen kuyula. Bileviz, kaytmısın, şulay da kaytırsın şekilli tıyla. Altın izler, kaya şulay aşıgasın gerek. Yoluna tizrek üter için mi? Kileçekke jiter için mi? Algıkın ne yana küstü be? Kaya şulay aşıgasın gerek.
her yana gün, bütünce yana. Her bir günün ayrım tüsü var. Her bir günün ayrım izi var. Kara eyle, duygançı kara, her yana gün, bütünce yana. Bizim iller yolu üstünde, juyulmaslı gidip, her yerde altın izler kaldırıp gide, mengiliktin şuşu tüsünde, bizim iller yolu üstünde. Ejir baribir eylene, astronom Galiley'nin Orta Gasır inkvizitorlarına etken sözü. 20. Gasır inkvizitorlarına. Bitirdin de, tanışlandın buğay, izini yeşerip, tırının tübene. Göregen yana, göregen inkvizitor, nahakkanlar yana, görgende. Ah, öler senin kim ikenni, izleyendesin, şunu Kırsırda 20. Gasır formasına jaylaştırgan maskın astında inkvizitor bebekleri onu cezadan tem tapkan bebekler jelil kanı tamgan jinlerinde nindidir yem tapkan bebekler zindanında ölgen balaların yalalarından aralap alıp yeşi bilen yuvup yaraların yüreğinde de olup kalıp tırıltte de kilecekte ilte жылы жырını kine tırıp yulayların yüzünün razinların bizden çırga kitirgen gibi. Galileyni, bizim jelillerini kıttas, kıttis, alda, haylele, jir, haylele barbar, inkvizitor, komünizm yağına eylene. Turmuşka mehabbet, balkılar utların, domnalar şikelli. Kimlersin Ural'ını elmetke getirdi. Eytirsen yüreğimin yeşligim içinde yüklerini kızartkan Ural'ım içinde. Yuksuna yüreğim ömrünün şul çağın dağalı itigin mazutlu bugün mazutlu buşlatın. Kayttın mı degendey karşılı tan mini eytirsen turmuştan gitkenim var idi. Ufaklar artına suzulgan yollardan haberler kütkende minlerce tuğanlar nigesin eyttirmiş eytmeden şularga yaramı yollarını yamanga yorarga bu akil yolunda çakırımlar astında yanmışa kiymişe yal etken çağında yanıp biz sehlarda yarışta kaynadık gırımlap alganını tonnalap kaytarıp kanallar kazıdık geslarda balkadık normalar külemin bişer katarttırıp unutturga mümkün mi ömrünün şul çağın orden kök kaderli mekafet boşlatın bogema Britunda şinkarlar türünde poema refmalap çın bähet turunda birde iki yanında samağın salganda talanka yenesi zapraf kalganda il bilen birge biz il bilen kulga kul il bilen ingeyin il bilen yolga yol hizmette her kayda yarışta yaşadık yeş bulsak ulgayıp kart bulsak yeşerip yes tügel min tügel milyon ildeşim hizmete girinde ülşedi dikmegin kaylarda bulma biz her kayda turmuş kay yeneşe yolda biz sen bize irettin yeşevni siyerge burunun içinde yazlarını sizerge sen bizning canlarını aralı öndeşten buyuksak yaramı
Ümitli süngenni halakat sagalay, halakat sagalay. Turmuşka muhabbet sürilse egerde yaşamaz idik biz 40'ka kadar da. Kalksa da nice kat yürekni halakat aşmadı onarga işikni muhabbet aşmadı onarga işikni muhabbet. Kayttın mı degende karşılığı tağını. Eytese durmuştan gitkenim var idi. İsse de kayçakta karşıdan zillerin it tarmış. Bir kaya sinlenmi. Bir kaya gitmedim. Bir kaya gitmedim. Yazıcı Mirsay Amir'nin Biz belki şaklarda degen avtobiyografik eserinden öz okuğunda bir üzük tınlağız. Jay günlerinde kırışlarından boşap turgan aralarda eni yanına kuruşu saldatkilar kire. Yine ulaşıp işik aldına, kaz bilen üstüne çıkıp oturalar. Kulları tuttavsız nile bulsa işli, yutmayli, tege, şiğe, yamav sala, tilleri bir üzüksüz takıldı. Min alar söylegenini tınlap turga yarataydım. Şunda alar tiresinde ülende avunağan bolam, pişak bilen yunup, birer nerse yazagan bolam, kızıqırak nerse söylegen şaklarında mavğıp, unutulup gitem köresin. İğtibar ite başlaylar. Qora de şunda birisi. Tınlap turruğuna qora, avuzunu açıp. Eni zahərsizgine aşılanıp koya. Nişle bu durasımında, eniler şileşkenini tınlap turruğa. Yarımını şunu belki kişiye, yatsız. Alar abayla balgançı, menindi baytaq sözlerini eşitip bildirgen bolam. Tek ne işin yatsız, anlamayım. Umumen mena köp sözleri anlaşılmaydılarına. Bir aşık xatirimde, nindidir bir saldat kıtırında eri yoqta bala tapkan dep söylediler. Şuna isleri gitti. Qaysı erlep ya qarğa biskalatıgını, lağnetti, yatsızdı, jirbitti, qaysı kızgana miskendi. Göresi bulgandır indirdi, yazmıştı, Allah saklasın, halay görsetmesindi. Başıma uy kile şunda. Niye bu kadar isleri giteyken? Eri yoqta bala tapsa, ne bulgansın? Bizning yani özüde bir tane talxanı eti suğuşqa ketkeç taptı. Niye sonuna birevinin de isi gitmedi? Gayiplemediler de enini, olay kızganmadılar da, hatta onu öz etip, hürmet etip, birer tabak manlı butkası pişirip kirtüşçiler buldalı. Gözüne may salıp, enige gine tügül, barımızga da yeterli gitip. Nilergine silemi saldatkılar. Kimler kulaklarını bozup saldattan kalgan, kimnikiler tuhtırgamı, pisirgamı akşa dirtip, ak beyil bulgan, nindidir qarun boylarını tetip taşlıylar, mullalarga, işanğa tiltidiler, hatta patşağa, süz, patşa teresine varıp jitkende, kilet pışıldavga köçeler. Rəti yox deb aytalardı biznikinin, German patşası qarşında ni kralı, ni haylekerligi, yanaralları, soldatlarını jedir astına tıqıp qına turadı, barabana külte tıqqan kebek. Şu, Akırın Allah saklasın. Sen bigrek tağı, mında şeytan iştemini. Alay deme, şımçıları bütün yerde kulak salıp biriler. Patşağa til tedirgenini işitip kalsalar, Allah saklasın, başınsı birden kaytmaz. Pışıldap sileşi bilen gene tınışlanmışa, yer ayaklarına yalt koranıp alalar. Tağı mına gözlere düşe. Bu kumsuz kulak nese tınlap tavtar tağı? Bar. Zorlar sileşkenini belekeylerge iştirge yaramı deyip, ayttim bitindi min sana. Bar, ana Abdurrahman sinizle bir yanda. Minnen şikleniler. Emin, birini anlamayım. Şulayda, patşa şaklı, patşa turunda şikli sözler işini şunlandıra, niçiktir uylandıra başlayıp. Uylanmazlıkta tügürüş ol. Kiyimlerimizde yamavlar kubaya barıvın, miş başımızda tarakanlarımız ürşüğünü isepke almasan, artkan jirimiz yok. Yana bişmet, yaki yana pima turunda söz kuzgatsan, eninin cevabı birgine. Etiyin kaytkaş. Eti kaçan kayta. Bir bulgaş. Bir kaçan bulursun. Anısı patşa kulunda. Lakin patşa bir buldurga aşıqmay. Aşağı şu yaklarda takraya bara. Eni bizge şey yanına birer lampa şiğına bire başladı. Bereketlirekti. Şınnapsa, şatırdatıp şeylerge aşıqmasan, eni kuşkança suğurup kına içsen, birisi üç şına yakka jite. Başta bizge ol beyrem sıyı olup tuyulganıyla tura bara düşünüp aldık. Temlisin temli, süzde yok tik. Şikerlep şey içkenden son suğurup yürüsen güne sıyıken ul lampaşı. Kış günleri süt kadık meselesi de ağırlaşa.
Карты шу белән диярлек сыерыбыз ташлата, ягъни саудырмый башлый. Бузаулаганчы, дөресрәге кырда үлән ачылганчы, аның үзен туйдырып чыгарга кирәк. Шулай да ашарыбызга җитми дип әйтерлегебез юк. Әни көн саен умач пешерә. Бәрәңге тураган умачка сызык та кыздырып салсаң, итле тыкмачларың бер якта торсын. Сызык димәктән бер көнне шулай әни бабайларга китте. Алар анда уймай эреткәннәр икән. Көне буе эшләгән өчен әнигә бер иләк сызык тоттырып җибәргәннәр. Көлеп кайтып керде әни. Ашыктыгызмы ди? Ашыктык. Менә күрәсезме? Ашыксалар Мәсәлимнең балалары иләк белән сызык ташый әнәләре. Барыбыз да кычкырып көлеп җибәрдек. Кызык булып китте. Күптән түлгенә Габдулла Тукаев шигырьләрен укып утырган идек. Беребез дә онытмаган. Ашыксалар Карлугачның балалары, чебен ширки тотып кайта аналары. Шуны үзенә борган. Әнинең бу шаянлыгы безгә бик ошады. Ләкин шигыренә караганда да сызыгы ошый төшкәндер ахрысы. Иләккә ябырылды. Кара киеп, шатырдап торган сызыкларны туң килеш авызыбызга озатырга тотындык. Әни үзенә ирек бирмәде. Җитте диде. Бу килеш ашамыйлар аны. Чигез авыртыр. Безгә ул шул килештә бик тәмле иде. Ләкин әни аны җыеп куйды. Көн саен табага берәр кашык кына салып, аңа суган да кушып, бик каты кыздырып, инде табакка сузылган умачка китереп сала. Котыбызны алып шаж җиткән тавыш чыга, умачка нур кирип китә, чырайсыз яшькелт шулпа өстенә карасу алтын тәңкәләр сибелә. Авыздан сулар китереп, өйгә майда кызган суган исе җәйлә. Ә хәзер язучы Фатих Хөснинең үз укуында Йөзек кашы әсәреннән бер үзек тыңлагыз. Безнең Янбулат авылында Айдарлар бер мин генә түгел. Мине Кәҗә Шәйхмәт Айдар дип йөртәләр иде. Ни өчен Кәҗә Шәйхмәт? Ансын менә хәзер белерсез. Бер вакытны шулай минем әти Теләсә базарыннан безнең авылның Гыймай Сәләхиләренә утырып кайткан. Безнең үзебезнең атыбыз юк иде шул. Барсы да исерек булганнар тегеләр. Теләсә базарына бар да исереп тә кайтмаймыш. Сүз яре сүз чыккан, бәхәс киткән. Дуамаларак шиде минем әти. Эх, иташисым килә. Әгәр булса, бер кәҗә ашап бетердем дип ташлаган. Авызы ипигә туймаган ярлы кешене котыртырга күпме генә кирәксең. Тегеләр тусыналар моны кыздырырга. Бетерәсеңме дә бетерәсеңме? Әти, бетерәм булгач бетерәм. Тегеләр, бетерсәң сиңа бер кәҗә, бетермәсәң син безгә бер кәҗә диләр. Шалт та шул кайталар да җиңел кулдан бисмиллаһи Аллаһу әкбәр бер кәҗәне йыгалар да суялар. Башкасын белмим, әмма ләкин әйткән сүзеннән кайтмый торган иде минем әти. Бер утруда бер кәҗә бәрәне итен ашаган да бетергән шул. Әле җитмәсә, кич кырын кайдандыр алып, тагын бер стакан аракы төшергән дә, Сәләхиләргә барып, аның шулпасы да булырга тиеш. Ни өчен миңа шулпасын бирмәдегез? Дип дау кубарып йөргән. Әнә шуннан бирле безне кәҗәнекеләр, Кәҗә Шәйхмәтнекеләр дип йөртәләр. Хайр, төкергә, авылда кушаматсыз кеше була димени. Кәҗә Шәйхмәт малай гына булсам да үскән әле. Таякны ат итеп уйнауларны, мулла бакчасыннан алма чәлдерүләрне сөйләп тормыйм. Алма дигәннән безнең Янбулат авылына бер чаклы шулай алма сатучы килде. Әллә шуннан башлап китәргәме? Эй, шуннан башлап китимче әле. Июль азаклары биткән, август башларымы? Әйе, алма сатучы килде. Аты яхшы, тимер күк, ялы көлтә кебек утырып кына тора. Эшлиясе, йөгәне барсы да тәңкәле. Арбасын карага бояган, тимер хут арба. Арбада зур-зур әрҗәләр. Әрҗәләрдә берсеннән берсе ирек алмалар. Кып-кызыл. Ул исе бөтен авылга җәелде исе. Усман, безнең күрше малай. Исиләргә дигәндә аннан да җәһәт кеше юк иде шул. Алма исе иңелек аның курнус бурынына бәреп кергән. Ул читән өстендә басып миңа кычкырды. Эй, Айдар, алма сатучы килгән, әйдә киттек. Аның әйтүе булды, безнең шул якка илдерүебез булды. Алма сатучы атын җай гына атлатып, урам буенча бара да бара. Үзе
Алма сатам, алма деп кычкыра. Кишилер күбрәк җыела төшкәч, атын туктатып, сату итә башлый. Ә безнең авыл кешеләре, дөресен әйтим, алманы элегелектән бик яраталар. Карты, карчыгы, баласы, чагасы, килене, кызы барсы да йөгерә. Кайсының кулында 2 йомырка, кайсысы чиләк төбенә салып ясмык алып чыга. Ә кайбер шуграк малайлар әбиләрнең садакага дип адарынып куйган 2 тиенлек, 3 тиенлек бакырларын шәлдереп чабалар. Әбиләре артларыннан капка төбенә чыгып кычкырып кала. Садакага гына дигәнең кая алып улактың муйның астыңа килгере. Алма сатучы мондый шаушуларга бердә исе китмичә, товарын мактап сата да сата. Үзе дә бик көяз кеше шул каһәр. Каракүл бүрегенең кыңгыр салган, өстендә трика кәзәки кесәсеннән сәгать чылбыры салынып тора. Әтелгә дисәң, товарын мактарга дисәң, авызына шайтан төкергән инде. Бу алманы сез моңа чаклы күрмәдегез. Моннан соң күрәчәк түгелсез, алып калыгыз, ди. Безнең авыл кешеләренә шул җитә кала. Этшә-төртшә кабаланалар. Янәсе, миңа үлчә. Без, малайлар, арбатынан ияреп йөрибез. Алманың исен истәгән өчен акча сорамыйлар. Алманың үзен алырга акчабыз юк. Арбатынан да ияреп йөрмәгәч, безгә нәрсә каласың? Атын күргәнмен, арбасын күргәнмен, алмасын күргәнмен. Ә менә алма әрҗәләре арасына кысылып утырган кичкенә генә кызны, түгәрәк ак беләкле, кап-кара күзле, башына салам эшләпә кигән кызны моңарчы күрми торганмын. Алма сатучының үз кызыдыр инде ул. Шөпшә төслерәк икән. Алай дисәң, шөпшәнең күзләре кара булмый бугай. Нинди буласың әле шөпшәнең күзләре? Аты әйбәт, арбасы әйбәт, алмасы әйбәт, ә кызы барыннан да әйбәт карыйлар. Шөпшәсе мин юригә әйттем мин, бөтенләй шөпшәсе түгел. Кыланчык нәрсә икән? Эшләпәсенә ал тасма бәйләгән булган. Безнең авыллык булса, мин аның эшләпәсен чәнчә бармак белән эләктереп алыр идем дә, үй түбәсенә атып бәрер идем. Алып бир дип, соңыннан тик минем тирәдә бөтерелеп йөрсен иде. Безнең авыллык түгел шул. Әллә алма караган булып, якынрак барып караргамы? Әтисе күрер каһәрнең. Алма чәлдергә йөрисең дип борынга чирдер. Шулай да арбага якынрак елышам, арт карамага тотынам, бушаган әрҗәләргә пыса төшеп, кызны якыннанрак карап торам. Шактый ук узак карап торам. Ә ул күрми дә күрми. Ә күрсен иде каһәр. Белә булмаса әтисе күрсен иде. Ә болай берсе дә күрми. Әллә арба тәгәрмәченә басып караргамы? Бастым. Кинәт үсеп киттем. Кызны хәзер колак йомшакларына чаклы күрә башладым. Әллә агач ботагында алма белән бергә үсте микән ул? Битләре нәкъ алма кебек. Чәчен зәңгәр тасма белән кушып үргән. Маңгае аппак, күзләре түгелергә торган төсле. Ә үзе шул кичкенә генә куллары белән үлчәү тәлингез тирәсендә маташкан була. Герләр алып сала, алма тутырыша. Мине ичмәсәм бар дип тәлдеме? Ачуымны китерсә, чәчүрегешеннән тартырмын әле. Уйлавым булды, тартуым булды. Карама җиреннән карады кызый. Карады, аннары күреп җибәрде. Кишләре уенчык төсле аппак. Алма шап шулай агарып беткәннәр инде ул, дип ичимнән генә. Ә үзем күземне терәп, карап тик торам. Кыз үлчәү тәлинкәсе тирәсендә бераз маташты да, тагын борылды, тагын миңа карады. Бу юл инде мин аның бит içindәге кичкенә миңнә хәтле күреп калдым. Әйбәт кыз, әйбәт. Безнең авыллык булса, мин аның хәйләсен табар идем. Колак йомшагыннан гына тешләп алыр идем. Безнең авыллык түгел шул. Дөресен генә әйткәндә, әллә нишләдем мин? Алманың исен сизми башладым. Үземнең Кәҗә Шәйхмәт малайгына икәнлегемне оныттым. Ә Госманнар әнә һаман шул
алма тирәсендә чуалалар. Берсе берәүгә дә сиздермичә эләктерде дә бугай ахыры. Алма сатучы килер дә китәр, иптәш малайлардан аерылырга ярамый. Ачык авыз дип соңыннан үртәп йөзәтүләре бар үзеңне. Мин арбадан бер читкә китәм, берсенә дә карамаган бер төс белән басып торам. Кыз күтәрелә дә карый, тешләрен күрсәтә. Үзем дә сизми калганмын. Минем дә тешләр күренеп киткән кызга. Шуның артыннан озакта тормады, ул кыз бик зур, бик матур бер алманы сайлап алып, әтисе күрмәгәндә генә миңа атып бәрде. Мин инде бик әйбәтләп кенә алманы тотып алдым. Аннары нәрсә булган? Берсен дә белмим. Ни дисәң, кинәт башыма янып китте минем. Өйгә йөгердем. Малайларның әйтүенә караганда, аннары ул алма сатучы атын җай гына атлатып безнең авылдан чыгып киткән. Кая киткән? Берәү дә белми. Авылдан чыккан чакта аның кызы бушаган әҗәләр өстенә утырып, арбадагы бөтен әйберләрдән, әтисенең үзеннән дә, атның дугасыннан да бигрәк булып, озакка, бик озакка хәтле кайырып карап барган. Аның зәңгәр тасмалары белән җил уйнаган, ә ул үзе басу капкасын чыкканнан соң да кайрылып безнең авыл ягына таба карап барган. Ә Госман күрнүс борын мине мыскыл итмәкче була. Алма сатучының кызы алманы сиңа дип атмады. Үлчәү тәлинкәсенә салам дигәндә кулыннан ялгыш төшеп китте. Маташтырмый гына тор. Ялгыш кына төшеп киткәч, нигә соң ул алма минем кулга барып килеп эләккән? Нигә сиңа эләкмәгән? Дусын дус та син, Госман. Шулай да әллә нәрсә генә бар синдә. Нигә инде кешене алай үртәргә? Бүген алма сатучы узган, иртәгә кыяр сатучы узар. Безнең Янбулат урамы киң ичү. Әхмәт Исхак әсәрләрен тыңлап үтик. Зөһрә, халык әкияте буенча. Силәкләрен асып көянтәгә, уртасында айның бер ялгыз, ала алмый күзен җиргә таба карап тора басып гүзәл кыз. Үгилекнең изү кысуына түзә алмый ташлап җирне ул айга менгән. Карап моңсу гына басып тора шуннан бирле ул. Карашыннан аның җир өстенә сагышлы нур гүя кыела. Туган җирне ташлап китүенә ул үкетә төсле тоела. Булса иде әгәр мөмкинлеге, кайтыр иде күк ул яңадан. Эх, бу туган җирнең якынлыгы, аерылмасын беркем аңардан. Бюрократ һәм хат. Мәсәл. Яшь кенә, ләкин бик өметле бюрократ алды бер кыздан кыска гына бер хат. Кыз язган үзенең хатында аңа гашык булуы хакында. Телим дигән сезнең белән танышырга, ләкин белмим ничек очрашырга. Бюрократ укыгач кызның хатын китереп, бюрократлыкның бөтен шартын гашык шибәргә 6 битле анкета җибәрә. Ягъни ничәнче елда ул туган, кайда укыган, укый яза белә нинди телләрдә, булмаганмы чит илләрдә, катнашканмы гражданнар сугышында, катнашкан булса ничәнче елда, бармы ул кызның ата-аналары һәм балалары. Аннары өстәп ул шушы анкетага җибәрә 16 битле инструкция яңа. Нинди урында ничек очрашырга һәм ничек танышырга икәнлеге турында. Шуннан соң хатны аерым папкага беркетеп, йөри башлый ул кыздан җавап көтеп. Ләкин туры килми көтәргә бик күп. Җавап килеп төшә икенче көнне үк. Җавапны укыгач бер заман бюрократның күзләре була шакмак. Анда бер генә сүз язылган. Ахмак. Мин телим шуны гына эшләргә. Бюрократтан барысын да мөмкин көтәргә.
Тилгән белән чебеш. Мәсәл, зур гына бер тилгән, булган аның табышсыз кайтып килеше, бер көнне тырнагына эләктергән бәләкәй генә бер чебешне. Чебеш тормыйча бердә каушап, бик җитди итеп аңарга әйткән: "Ни файда сиңа, абзыкай, мине ашап? Мин бит әле күрәсең бик кечкенә. Уяда менә бар минем әткәм белән әнкәм. Алар инде түгел минем хәтле генә. Чыгарыйм булмаса шуларны синең янга. Юкса, аларны барбер суячаклар һәм табынга куячаклар." Бик ашыккан булганга, риза булып шундук моңарга, әлеге тилгән ычкындырып чебешне тырнагыннан оясына җибәргән. Чебеш тиз генә ояга кереп, бурнын гына тыгып бер ярыгыннан әйткән тегеңәргә көлеп: "Эх, син бер катлы, ярыймы ни артта калырга шул чаклы? Белмисеңме ни яшәвеңне нинди чорда? Бу ояда минем каян булсын ди әтием әнием. Безне чыгаралар бит хәзер инкубаторда." Сез шагыйрь Әхмәт Исхак әсәрләрен тыңладыгыз. Хәзер язучы Гариф Хөбәйнең "Без үскән чакларда" дигән әсәреннән бер өзеккә колак салып үтик. Аңлашылганча, ул да авторның үз башкаруында яңгырый. Казан кысуының Иделгә килеп кушылган җирендә ялгыш арнып киттең исә ярдан мәтәлеп барып төшәрдәй булып, әлсерәп, тузанга күмелеп бер бистә җәелеп ята. Гүя ул әллә кайлардан йөгереп килгән дә, юлында шундый зур су очраганга күрә генә туктап калган. Югыйтса, Идел аръягындагы тау тезмәләренә, кара урманнар артына сикерәсе булган, заман туздырган өйләренең, муртайган каралтыларының сикергән чакта суга тыйылып калуларынан курыккан, тик шуңар күрә генә үзен тыйып калган. Әнә шунда торабыз инде без. Бишбалта дигәнебез шул була. Кешеләр кызыктый, безнең үзебез өчен бишбалтаның бишбалта булуы, тайның тай, кәҗәнең кәҗә булуы кебек бер дә кызык түгел. Ни өчен балтасы 5, 6 яисә 4 түгел? Вообще ни өчен балта? Калага барышлый ут күреп, кунарга кергән берәр авыл агае шулай дисә, Шаһи бабай чарга торган җиңел сакалын кул аркасы белән астан өскә сыпырып ала да сөйләп китә. Кама суы буенда, Талиртәнкә илендә Айсылу исемле бер кыз булган. Сылу дигәндә дә сылу, матур дигәндә дә матур булган бу кыз. Буе диңгез камышы, күскәйләре аяз күк йөзе, чәче мисле кара төн, беләкти юан, билдән түбән, ай нурлы йөзе белән бер елмаеп караса, дөньяларын яктырып китә. Егетләр бу сылуга атап, үзе төсле матур җырлар чыгаралар, даны бөтен тирә-якка, әллә кайларга тарала кызның. Диңгез артыннан Шәһри-Болгар ярминкасына килгән төрек, персиян, гарәп сәүдәгәрләренә хәтле барып ишетелә кызның даны. Ишетелә һәм бер заман булар Талиртәнкә иленә кызны күрергә киләләр. Hey, фәрештә бит бу, адәми заты эмас, ди бер төрек сәүдәгәре. Икенчесе сакланып кына калмый, алпавытка зур акчалар биреп, кызны үзенә сатып ала. Бар, әтисе дә, әнисе дә бар. Тик кызга әти-әни түгел, алпавыт хуҗа. Сыер белән сарыгына ничек хуҗа булса, кызга шулай хуҗа алпавыт ул заманда. Ләкин Айсылуның шуңкар атлы, шуңкардай гайрәтле егете бар. Егетнең кызга чиксез мәхәббәте бар. Кызны төрек сәүдәгәренең җилкәнле көймәсенә, ефәк чатыр эченә кертеп салуга, 5 яктан 5 егет килеп чыкмасынмы? Шуңкар, 2 абисы, Айсылуның абилары. Төрек сәүдәгәре үзенең ничә хезмәтчесе белән күз ачып йомганчы балыкларга азык була. 5 егет кызны алып Кама ярлары буйлап Иделгә таба юл алалар. Һәм килә-килә менә шушында хәзерге Бишбалтага килеп чыгалар. Шаяк басмаган урман була әле ул чак бу җирләр. Киек җәнлеккә, җиләк-җимешкә бихисап бай, суы шундый саф, балыклары төбендәге вак ташлары күренеп тора. 5 егет, 5-сенә 5 балта юнәтеп, 5-сенә 5 куыш җиткереп керәләр дә, балык тотып, җәннек аулап, иген егеп, тереклек итә башлыйлар. 5 балта шуннан китәме? Шуннан.
Бабай үзенең биш балтасы өчен горурланып, безнең бабайлар буш кеше булмаган дигән кебек итеп сөйли. Петр патша кешеләренең Казанка буена килеп, карап ясап ятулары, Петр патшаның үзенең дә бер мәлне килеп, кунау япкыч бәйләп, киндер бияләй киеп, эшләп йөргәнен сөйләгәндә, күзләре ычкынланып китә. Тик шул чакта куна кергән кешеләрнең берәрсе патша башы беләнме дип ычкындыра күрмәсен, яратмый. Ә инде берәрсе ышанмыйча, әпәй алырга акчасы булмады микәнни, эшләп йөрмәсә дип авызын йыра башласа, сөйләүдән туктый. Син тилегә тәмле телемне рәм итеп сөйләп утырган мин тиле ди ул җәберсенеп. Инде бу сүзне минем кебек берәр малай шалай әйтсә, ачуланмый. Улым ди бабай, малайны аркасыннан сөеп. Үзеннән бигрәк ил өчен яшәүчеләр бар бу дөнья йөзендә. Ил өчен. Пример әйтик, ул Александр патшага бомба ташлаган студентлар турында сөйли, аннан тагын үзенең Петр патшасына кайтып былай ди. Безнең ерак бабай күреп белгән аны Петрны. Петр караплары өчен Чуваш урманыннан ат белән агач ташыган безнең бабай. Инде килеп, минем әтинең әтисенең әтисе шул карапларның берсендә 25 ел хезмәт иткән, солдат хезмәте шундый булган ул заманда. Умала, маты өнәрендә шул бабай башлап җибәргән безнең Әсәдулла бабай. Карапта хезмәт иткәндә өйрәнгән булган. Шаһи бабай үзенең биш балтасы, Петр патшасы, ата-бабалар өчен генә түгел, анардан мирас булып калган әлеге өнәре белән өе эчендә горурланып сөйли. Өнәренең горурланыр җире ни дәрәҗәдә икәнен күрдегез. Өебезнең кайчанда булса яңа булганына минем ышанасым килми. Биш балтаның нигезен Талиб тәнкә егетләре килеп сабуны да мин әкият итеп кенә тыңлыйм. Минемчә, биш балта һаман шундый булгандыр кебек. Кыйбла якка кыйшайган мәчет манарасыннан гомер-гомергә шул Шихаб Мәдин азан әйткәндер. Серафим дәгә үзенең гурбунын тирбәтә, һаман шулай даңдың ширкәү кабып торгандыр кебек. Һәм ул шулай булмаса, биш балта да булмас иде кебек. Безнең хикәя шул биш балта җирендә бара. Шулай булгач, әйдәгез башта бераз карап килик. Менә монсы Юсуфлар. Ләкин ул бер дә идә тормый. Биштәрен аса, сеңлесен җитәкли дә, таң иртәдән ягып Днепр якларына чыгып китә. Кәсебе шул аның. Татар булса, абыҗаннарым ятимгә хәл кадәренчә, урыс булса, бүрекне култыгасына кыстырып, подай тутинкә Христа ради. Тиләнеп эш чыгара алмаган көннәрдә берәр кисене ишек алдарына кертеп, яшик астына явып тота да, хуҗасына илтеп бирә. Бер ягып ни малае урлап китеп бара ие, көчкә алып калдым. Бер тапкыр безнең кәҗәне җитәкләп керде. Үзенең бурны канаган, күлмәге йыртылган, янәсе карак малай белән сугышкан. Югыйсә малай кәҗәне бирми икән. Моның өчен әти аңар 3 тиен биреп чыгарды. Юсуф әтигә чишмәгән өчен 1 тиенне миңа бирде. Миннән зур инде ул, 12ләрдә бар. Үзе шикелле кыю булмаганга, Париженнән курыкканга мине өнәп битерми. Ә мин аны үлеп яратам. Ул кайтып керсә, берәр хәйлә табып урамга чыкмый калмыйм. Уйлап чыгарырга, мәзәк сүзгә зирәк оста. Әнисе юган, әтисе шахтадан аяк урынына 100 түбән каратылган сары буяулы зур агач бутылка тагып кайтты. Хәзер көннең көн узын шәшке тотып кабак алдында басып тора. Ишәргә шәшке алып торучылар калдырып киткән тамчылардан аш казанында җитәрлек күл хасил булгач, алпан тилпән кайтып ишек алларындагы бүрәнәләргә капланып елый. Хәдичә түтәйнең, Юсуф әнисенең идел ташыганда бер ялгызы көймә белән киреп җигән бүрәнәләре бу. Менә әтигез кайтсын да, өйне трәткәләп куярбыз. Алмадым шул. Шәй шикәрсез дә ярап торыр әле. Аның каравы менә тагын бер гәрәнкә кадак алып кайттым. Шуларны исенә төшереп елый Сәхәбетдин абзый. Аннан торып чыга да Ломовой күрәме, Лихашмы каршы чыгып баса. Зур, көчле, бите, муйны, җинтәс күкрәге кып-кызыл, тиресе астында утлы күмер бар төсле, үзе алпан тилпән. Алуымдыра ди ул ишкәктәй озын кулын югары күтәреп. Минем катынның үпкәсе кайда ширде?
Алафузда шырды. Киттік Алафузға. Сүзім бар менің ол қиық ұрысқа. Қарышу файдасыз. Юғыса тәртәңнен үләттіріп алып, атың туғарылып шыққаншы йылқи. Әйдә, утыр. Арбада тішлерін шығырдатып бара. Бір сөз дәшмей. Біздің арба артынан үйіріліп келгенні көргәш, ашылып китә. Қунақла жер құртлары. Қызық, Юсуфқа қызық түгел. Ул кіші тәрәзәсе түбіне туқтап, падай төтинкі дегендегі күбік сағышлы, башын түбән еп қарап қала. Сәхәбеттин абзый арбада даңғыр-даңғыр килә-килә, йоқлап китә, яки айни түшіп, Алафуз истән шыққаш, ямшыққа түртә. Бір сабраскыңна, минем көрнәшәгә бір. Ул Юсуфларның бик салқында шығып жүрмәбіз deyip, киптірілге тізіп қойған ипи сынықларын түбәден сыпырып түшірә дә, дуңғызшы Гаврилға илтіп сатып, тағын бір үштәлік алып іше, мұнысыннан аны ағаш аяқлары үйіне теклі алып қайтып жеткір алмай. Сәхәбеттин абзый қапқа түпләріне жетер-жетмәс жерге қаплана. Хужасыннан көрмәкші, бір заман үйлері дә шулай бұрны білән тротуарға қапланып барып түшәр ақырысы. Бүтін гәүдәсе белән авам-авам дип кенә тора. Сағырак кешеләр ат юлыннан әйләнеп үтәләр. Менә монысы керәшен гыйнияте. Кәмитше благаны кебек шуар, ямау. Әфлисон, лимон яшчыгы белән ямап бетергән. Мампаши, шәй, калайлары да калмаган. Түбәсе тузган вывескада алма әрҗәсе. Үзе бизгәк авырулы кебек, кышын җәен туңа кебек, шуңар биришеп утыра кебек. Булай да тәбәнәк куышның урам ягы җиргә сеңгән. Тәрәзәсе яртыгышлай җиргә кирип тора. Пияласы күкле яшелле. Бір үлгісінде Гыйният абзыйның көя тишеп бітірген бүрке. Малайлар күле. Қабақтан қайтышлы Юсуф әтисі таянып тұрғанда шуннан шулай болып қалғандай. Шулай мені Сәләхеттин абзый. Сәләхеттин абзый да күле. Ләкин ул шунда ук тәмәк түріп қаба. Бу аның бірәр нәрсәгә борчылу билгесе. Ул безне кыйма буйларына алып килеп, күкрәп үскән тигәнәкләр, кышытканнар астында күмелеп калган, хәстә төсле саргайып утырган үги яна яфракларын, бака үләннәрен төртеп күрсәтә. Ул шулайга бу шулай ди ул. Инде Гыйният йорты белән минем йортны күрдә, мулла абзаңныкын күр. 5 балтаны күр. Без мулла мәзин иләре, 40 баш ат тотучы Зайдулла бай, 60 ат тотучы Каймаклар, Әстерханнан пароход җиләк җимеш алып кайтып сатучы Вәлишиннәр, Пикарни тотучы Барани башкалар һәм мәчет ширкәүләр арасында быйгып утырган Керәшен Гыйниятнеке, Юсуфларныкы кебек иләргә карап торабыз. Видал миндаль. Аңар мин түгел, әнә кемнәр таянган, ди Сәләхеттин абзый. Таянса таяныр, безнең өчен Гыйният өйнең шундый булуы җайлы. Муллаларның тәрәвих шәйе эчкәннәрен күрер өчен бер-беребезнең иң башына басып карарга кирәк. Ә Гыйниятләрнең нишләгәннәрен күрер өчен әнә бар да тезлән, без бу тәрәзәгә еш ябырылабыз. Бер карыйсың Гыйният ашагач пышмакка карап чукына. Икенче карыйсың бисмилла дигән булып әпәр итә. Эше артка китсә, Иисус әпәр иткәнне яратмады дип чукына башлый. Мөхәммәднең җәһәннәмгә тыгып яндырганын күреп уяна да, тагын әпәр итәргә тырыша. Ә булай ул үзе дин белән алыш-бирешлек кеше түгел. Гыйният абзый, әйдә мәчеткә. Чукынып йөрмәле, камыт ясыйсың бар. Бер малае бар иде, Җәмил исемле. Фәкыйрь генә бер кибетчегә асрамага бирде. Хатыны да үзе генә хәзер. Аннан бер кытыгына кәҗәсе бар. Үйләрендә тоталар. Үзләре идәндә чәй ичеп утыра. Кәҗәләре шикләвен кыя шунда чимченеп йөри. Җәкит әле, ди Гыйният. Үзе кәҗәсе шаягына, сакалы да кәҗәсенең шикелле алга карап тора. Тавышы малайлар тавышы. Ул безгә кәмитченең улы кеше булып киенгән малае кебек булып күренә. Кызык, сүзләре дә кызык. Карале, шул чалбарны әйләндереп бир инде Хубҗамал. Әнә Борһанга әйт, мин сиңа тегүче түгел. Кара шул мичнең купкан ташын сылап куй инде, бакчы кыш җитә. Әнә Таһирга әйт, мин сиңа мичче түгел. Гыйният ачуланып, хатыны кулындагы 40 ямаулы чәйнекне тартып ала. Мин дә сиңа Кытай түгел. Шуннан соң зурга китсә, Гыйният кәҗәсен ияртеп, бүктәрен култык астына кыстырып түбән урамга төшеп китә. Кәҗә аныкы, йорт хатынныкы.
Олага бир, дип кала хатын. Икенче карыйсын гыйният белән парлашып кайтып киләләр. Хатын үзе төшеп алган. Кәҗәләре микер-микер арттан үстерәләр. Бер иштан бөтен 5 балтаны шулай йөреп чыгасы иде дә, ләкин кая, хәзер минем бер дә вакытым юк. Өстемдә үсемлеккә тегелгән казаки, миңа абидан калган, миннән энемә калырга торган чалбар, элек җир сибереп йөри иде. Хәзер тиздән ас түбән. Аякта агач табанны өр-яңа чабата башмак, башта кара чуклы кызыл фәс, кулда ападан калган букча эчендә өебездәге бердән-бер китап заты, мачтада кыстырылып ята-ята, мачта белән бергә саргайган иман шарты. Әтинең кичә кич белән иртәгә мин сине дигәне шушы булган икән. Мине мәктәпкә алып бара. Шалбар үзенә кыса, башмак үзенә, әти үзенә. Базга төшкән карак малайны шаска алып барамын, кулдан шулай кысып тоткан. Үзе бер туктаусыз кулакка тукый. Безнең әти әлепне таяк дип белми, ләкин китап сүзләре кыстырып сөйләргә ярата, моны саваплы эш күрә. Ишетсен колагың. Мулла абзаңның ачыгысын китерәсе булма. Ни әйтсә дә ләббәйк дип кенә тор. Алма агачыннан ерак төшмәс. Мулла мәзин чыкмый синнән әлбәттә. Анчак бераз ахират кылымы үгрәнерсең. Калыбың агарыр бераз. Миш капкачы кебек кап-кара бит әле синең калыбың. Әгәр дә мәгәр мәктәптә дә сугышып ятканыңны ишетсәм, рәхим шәфкать көтмә. 7 кат тиреңне тоним, 7 кат. Шулай иткәч кулакка яхшырак керә торгандыр инде. Әйтә дә кулакны борып куя. Сәгать заводит иткән кебек шатыр-шатыр китереп бара кулакны. Бөтен юлга җитәрлек итеп өйдә генә борып чыкса ярамаган. Узган барган көлеп китә. Дәшу юк инде, кая ул, түзәм. Кире алып кайтып китмәсен дә, пинкә тетәргә кушмасын дип куркам. Ә былтыр шулай булды. Эш шунда ки, безнең өй 2 мәхәллә чигендә. Муллалар безнең өчен еш кына үзара сүзгә киләләр. Иске мәхәлләгә берәр кеше килеп йорт салып керсә, безне яңага күчерәләр. Яңага килеп салсалар, киредән искегә. Былтыр шундый көннәргә туры килгән без күрәсең. Юлда яңа мәхәлләнең Бурхан хәзрәт очрады да, ниятең дөрес, гамәлең хата милләтем шәрифҗан. Малаеңны миңа илт диде. Ләкин Кәрамәтулла хәзрәтне Бурхан мулла алыштырып буламы соң инде? Кәрамәтулла хәзрәт кышын җәен шалбар кими, казакие бишмәте Мөхәммәд пәйгамбәрнеке кебек илмәк белән генә бәйләнгән, сакалы киндектән, шалмасы зур, мәчеткә барганда кайтканда авыз эченнән гөл укып йөри. Бер кулында камыш таяк, икенчесендә тәсбих, өстәвенә өлкән улы Бухарада укыган, быел хаҗга барып кайтты. Мәхәллә бүген иртәгә анарга күчәргә тора. Бурханга бирмәде әти. Аның алдында Кәрамәтуллага илтеп йөрергә дә уңайсызланды. Әйдә, хәерле булсын. Быелга кичрәк тәле дигән булып, әти мине кире өйгә алып кайтып китте. Ә быел мәктәп ачылуга бабай әйтеп караса да, кышын пинкә күп булырга тора дип бирмәде. Ниһаять кичәге маҗараларым ачылгач, чыннан да кара килеш калуымнан курыктымы, әллә кешедән уңайсызландымы, мәптеккә илтеп ташларга булды. Кире алып кайтыр сәбәп чыкмады, әти галушларын, мин башмакларымны сул кулга тотып, уңын күкрәккә куеп, мәктәпкә барып кердек. Сез язучы Гариф Хөбәйнең «Без үскән чакларда» дигән әсәреннән үз башкаруында бер үзек тыңладыгыз. Инде Чәчмә әсәрдән соң урынны шигырьгә бирик. Хәзер Зәки Нурый һәм Сибгат Хәким язмалары яңгыраячак. Зәки Нурый. Яратам кышкы төн ямен. Кышкы төннәр озын. Кыш ул шуны ярата. Айның киянтәле кызын җиргә озак карата. Яратам кышкы төн ямен. Эш түгел айда гына. Яныңда булса сигәнең, андитен файда гына. Клубтан кайтып киләбез. Урам ятты, урам тын. Инде иштәбез менә без, ерак Кремль курантын. Инде әтәш тә кычкырды, тиздән таң ата диптер. Салкын кар һаман кыштырды, атлыйбыз һаман никтер. Сигәнем йорты каршында үсә бәс кигән кайын. Аyrылу куркыта шунда, якынрак килгән сайын. Яңартып һаман теманы, сүзләрне суза төшеп, бер ул мине, бер мин аны йөрибез оза төшеп.
Ай, балавыз түгелдер бит. Ник эри икән һаман. Очрашулар күңелле бит. Аерылу нигә яман. Мин үзем сәер икән. Сиздем, дуслар, сәгатемнең, сиздем сәер гадәтен. Сиздем сәер гадәтен мин, соңга кала сәгатем. Ни дип тә әйтергә белмим. Ни булды, нәрсә сәбәп? Тибешемнән йөрәгемнең гел артка кала сәгать. Йөрмидер кебек телләре, карыйм да кабат борам. Очрашу көткән көннәрне гел шуңа карап торам. Сәер ашкыну бар миндә. Китәм дигәндә иркәм, сәгатем соңгарыр дим дә, 5 сәгать алдан китәм. Сәгатне юкка борганмын. Аңлатты хайыр иркәм, үләрдәй гашык булганмын. Мин үзем сәер икән. Киресенчә теләкләр. Эштә уңыштан ялкауның башы әйләнсен иде. Тагын эшмичә кайттың дип, хатын бәйләнсен иде. Бер йомга дип бюрократлар чират кетсеннәр иде. Юл төзүчеләр үзләре сират китсеннәр иде. Тышкан тотканда нәселәр кыңгырау таксын иде. Үзе сөйләгән оратор үзе кул чапсын иде. Сәткә су кушкан савымчы судан май алсын иде. Кайчакта директорлар да бүләксез калсын иде. Каравылчы төнлә түгел, киндез йокласын иде. Больничник иткән бәндәгә сырхау йыкмасын иде. Калада йөрсәң иде дә, буфетка керсәң иде. Ишмә дигән докторларның ишмәвен күрсәң иде. Кассирлар сдачаларны арттырып бирсен иде. Кондукторлар елмаюы тешләргә керсен иде. Күсәк күтәргән тәнкыйтьче бәхеткә тарсын иде. Шул күсәк белән үзен дә тотып бер ярсын иде. Бүреләр куркырлык булып, сарыкта ассын иде. Язганны каккан редактор үзе дә язсын иде. Бакчада куаклар түгел, киртәләр аусын иде. Теләкләр өчен безгә дә рәхмәтләр яусын иде. Сибгат Хаким язмасын тыңлап үтик. Белгәннәр тик тора, белмәгәннәр сөйли күбрәк. Муса, Баһадир, ул Геркулес. Сөйләсеннәр әйдә, син үзенчә җырла, Баһадир. Көн үтсенгә язган җырлар белән шаккатырып булмый бу илне. Буе аның Пушкин, Лермонтовлар, Тукайлардан килгән буй инде. Йөрәге дә шуларныкы кебек. Шагыйрьләрнең юлын кан кискән, эше беткәч алып пистолетын безнең чырга чигән дантислар. Тоткан фашист җиргә төшкән чыбык, ташламаган ул читкә, Испаниянең йөрәгенә аткан, лоркаларга аткан, Хучикка. Тормаган ул сөртеп, чистартып та азатлыкка аны тибәгән. Яңа буын шагыйрьләрен көтә, җәлилләрдән бушап төрмәләр. Миңа гармун, гармун җитми читтә. Юлларыма ятар таң нуры. Яңрасын иде Европаның уртасында татар гармуны. Яңрасын иде бер минутка Европада арча сарманнар. Түзмәс торыр татар егетләре, сугышларда башын салганнар. Түзмәс торыр татар егетләре, аларнымы туфрак кар каплар. Ярерләр шул гармунга алар, Германия һәм Польша, Карпаттан. Куругында кара урман шаулый, юллар авыр, юллар бырмалы, сикәлтәле. Үз язмышы кебек, бу татарның бөтен моңнары. Азат итә, сугыша, һәлак була, батырларча типкән мең йөрәк. Үлгәннәр дә шул гармунны сагына, үлгәннәргә хатта моң кирәк. Бу йөрәккә төрле дава кирәк. Авыруларын аның тап, назла. Сауыгырмын, безнең ансамбльнең концертлары бара Кавказда. Бу йөрәккә төрле дава кирәк. Туңам көндез, туңам төннәрдә. Сауыктыргыч иң шифалы дава беләм туган телләрдә. Кычкырасым килә җиргә минем, һич туймадым синдә яшәп дип.
Ансамбль үч иткәндәй җырлый һаман сибелә чәчәк дип, сибелә чәчәк. Былай бу кадәрле моңсу түгел идең син элек. Көз, Кавказда концерт, иштәм залдан, сибелдек шул дуслар, сибелдек. Нәрсә салыйм икән әнкәйгә мин? Аны димен чиксез сөендергән. Хат ахырында гына әйтеп куя. Онта күрмә, улым, килендерләр. Картайды нык, тешләре дә төшкән, колакка да хәзер ул сагырак. Нигә инде шунда сорамаска берәр тәмле нәрсә йомшаграк? Кешеләрдән миңа бик уңайсыз, сине баккан ич ул киендергән. Зурдан кубып имеш күчтәнәчкә килендерләр җибәр, килендерләр. Ерактан ук барыбер күреп торам килендерне чәйдә җибеткәнен, уйлыйм ул, арыш будай үскән басуларда озын юл үткәнен. Бу дөньяда бары мин генә шул аның көен белгән. Яңгырмы ул тышта, буранмы ул, килендерләр эзлим, килендерләр. Барсы да бүген текәлеп карый. Кайда ул инде миндә чибәрлек, шөһрәтем бәлки таралган димен дуслар йөрәге синеп тибәрлек. Бу хакта кичен имә кайткач хатын белән дә икәү сөйләштек. Ул әйтте миңа, яныңда булган малаең синең 17 яшьлек. Сез үз укуында Сибгат Хаким әсәрләрен тыңладыгыз. Татарстан радиосында сакланган сирәк язмаларга багышланган бу тапшыруыбызны Авзал Шамовның «Кыз урлау» дигән әсәре белән тәмамлыйбыз. Авторның үз укуында яңгырый. Бурынгылар әйткәннәр, кем икәнеңне беләсең килсә, кыз сорат дигәннәр. Каян белгәннәр алар, нинди дөрес әйткәннәр. Мин күршурамның Нәҗми кызын соратып караган идем. Кыз үзе булай каршы түгел, чыгарга риза кебек иде. Очрашканда елмаеп көлеп сөйләшә, мәзәкләремдә күтәрә, ләкин димчегә кырт кисеп әйтеп җибәргән. Егет булай таза, эшчән, ягымлы дигән. Телгә мазарга да бик ятышлы, холкы да яхшы, ул яктан сүз юк дигән. Әмма бер гайбе бар. Иләмсез шадра дигән. Ичмаса кара шадра дигән. Әйт, үпкәләмәсен, бара алмыйм дигән. Нәҗми кызына рәхмәттән башка бер сүзем юк. Авыр булса да турысын әйткән. Ни әйтсәң дә рәтле кеше кызы шул. Ә башкалары аяз көнне яшен суксын иде башкаларын. Гомергә ир йөзе күрмәсеннәр иде алар. Шуннан соң инде димчем барган бер җирдән мактау сүзләрен ташый башлады. Әллә аны кызлар үзләре әйтеп җибәргәннәр, әллә инде димченең нигәдер миңа ачуы килгән. Анысын белмим. Әмма аның алып кайткан сүзләре үзәгемне үзеп салды. Имеш мин шадра шайтан. Йорт тора белмәс, казык ага белмәс йолкыш. Миңа әле башта кеше шикелле үй салырга, тик аннары гына димсез җибәрергә кирәк. Имеш мин буем җитмәгән җиргә үреләм. Имеш мин ялкау таз. Тагын әллә нәрсәләр шунда. Ишетмәсәң ишет. Башыма шундый сүзләр чиләкләп ява башлагач, димчене туктаттым. Җитәр, кирәгең юк. Булай да өйләнермен, кызлар бетмәгән. Шулай да миңа авылдан өйләнү мөмкин булмады. Чөнки бер кыз чыкмаса, икенчесе чыгарга теләсә дә чыкмый тора, көтә. Имештеге кыз тикмәгә чыкмагандыр. Нәрсә булса да бардыр. Уйланып йөри торгач, язда, җәйдә узып китте. Көне-төне эшләп, булачак кәләшкә бер кадәр әйберләр дә, бүләкләр дә әзерләдем. Бер караганда өйләнми тору файдалы да булып чыкты. Ул арада дустым, әни ягыннан кардәш тиешле егет, Галләм дә шахтадан кайтты. Яхшы егет тә соң Галләм. Әнигә күлмәклек алып кайткан. Хәтта минем булачак хатынга да бик матур бер шәл яулык алырга онытмаган. Яулыгы янып тора. Менә дигән. Аның бу яхшылыгын гомеремдә онытасым юк. Каратал авылына киткән бер кардәшебез бар безнең. Мәрфуга апа. Менә шул апа быел ураклар беткәч авылга килде. Чакырып,
Кулдан килгән кадәр кунак иттек. Майын, каймагын куйдык. Шәй янында әни аңа сүз салды. Һәм теге аллы-гөлле шәл яулыкны да чыгарып күрсәтте. Әгәр диде әни, улма Караталдан бер чибәр генә, юаш кына кызын димләп чыгарып бир алсаң, менә бу шәл яулыкны сиңа һич тә кызганмыйча бүләк итәбез диде. Апаның күзләре ут булды. Бигрәк матур шәл яулык иде шул. Апам уйга калды. Һәм бераздан бер кызны мактарга кереште. Бер кыз бар. Сезнең өчен бик кулай кыз диде ул. Атасы анасы юк. Бик кичкенәдән үксез калган. Абысында тора. Абыйлары булай яхшы кешеләр. Ә кыз инде алардан да яхшырак. Акыллы димсең, эшкә уңганлыгы дисеңме, телгә сүзгә осталыгы дисеңме, тагын буйысыны дисеңме, барысы да килгән. Сезнең йорт өчен суйган да каплаган. Әни аның сүзен бүлеп, кызның исемен сорады. Хәдичә исем диде апа. Ой, исмедән инде матур. Әйтергә дә ансат. Хәдичә. Әни яңадан самуар яңартып җибәрде. Җыеп куйган әлүхагы белән бераз мампаси да бар икән. Аларын да алып кирип куйды. Ә мин алдан ук шатланып иш алдына чыгып киттем. 1-2 сәгатьтән соң апам тәмам җибеп, тирләп пешеп, бик канәгатьләнеп өйдән чыкты. Үзенең төшкән урынына кайтып китте. Мин аны тыпырыкта куып җиттем. Апам дидем мин аңа, көч-хәл белән сулап. Ят булса да әйтим инде. Үз апам бит. Син ул теге Хәдичәгә зинһар өчен шадра икәнне әйтәсе булма. Яме, йорт турында, хуҗалык турында дөресен әйт. Белеп килсен. Әмма шадралыгымны апам бик гаҗәпләнде. Хәтта барыр җиреннән туктады. Нигә әйтмәскә дип сорады ул. Килгәч барбер күрәчәк бит. Гомер буе миңа үпкәләр, елар. Юк, үпкәләмәс. Мин аның күңелен табармын. Өрмәгән җиргә утыртмам. Уч төбендә генә тотармын. Апам бераз уйга калды. Алдау була бит ул диде. Бунасын кая куярмын икән мин аның. Мин апамның икләнүен сизеп алып, чөйне кагарга ашыктым. Апам дидем. Сиңа күлмәкнең менә дигәне, яшел бизәкле сатины булыр дидем. Апамның авызы яңадан кулакларына җитте. Тутынса булдыра инде ул. Тик тутынсын гына. Шуннан соң минем эшләр майга салган шикелле булып китте. Атна-ун көн үтмәде, апамнан матур хәбәр килеп төште. Миңа дигән кызны күрергә чакырган. Галләм белән Караталга киттек. Кыз апалар яннан суга йөри икән. Без баргач, киендәле чиләкләрен күтәреп, 2 тапкыр узып китте. Без аны куйма ярыннан карап тордык. Юк, апам белми мактамаган икән аны. Чынлап та бер кашык су белән йотарлык кыз икән. Төсе бите дисеңме, буйысыны дисеңме, бигән шикел җилт-җилт атлап, бурла-сырла бару дисеңме, бар да килгән инде менә. Күргәч үк йөрәгемне ут катты. Кыз да мине күрергә теләгән икән. Чая акыллы кыз күрәсең, уйлап эш итә. Бу турда инде без Галләм белән алдан уйлашып, киңәшеп куйган идек. Хәйләбезне апа да хуп күрде. Чыннан да бу шадра йөзең белән аңа ничек күренәсең? Галләмнең буйысыны, киеме салымы, йөзгә кызыллык китерә торган түгел. Аягында озын балтырлы, шыгырдап торган менә дигән күн итек. Башында бәйләгән кичкенә бүрек, өстендә кара казаки. Шалбарының якасы да андый-мондый гына түгел, ә зәңгәр сатин белән каелган. Кыскасы, кызлар яратмаслык егет түгел. Галләм апам белән бергә минем өчен Хәдичәләр янынан узып, авылның аргы башына әйләнеп кайтты. Кыз аны урамнан узганын каян булса да яшеренеп карап торырга булган. Ушаттым икән, юк микән дип борчылып, узак көтәргә туры килмәде. Шатлыклы хәбәр тиз килеп җитте. Ушаткан. Әй, безнең шикелле егетләрне шатмыйлармы соң? Шатмаса юләр булыр ул, юләр. 2 көннән соң Хәдичәне алып китәргә, дөресе чыгарып алып китәргә булдым.
Их, белсәгез иде сез, бу 2 көнне уздыру миңа нинди авыр булганын. Сәгатьләре генә түгел, минутлары да айдан озын булып тоелды аның. Шулай да вакыт узса уза икән. Менә инде мин төнлә җиккән атым белән Каратау ындыр артында сөйкелемне көтеп торам. Мәрфуа апаны минем янга качырып алып килергә тиеш. Минутлар гына түгел, секундлар да бик озын икән. Вакытның бу кадәр узак узганын белми идем мин. Кайчан гына килеп чыгар да, кайчан алып китәрмен. Төн караңгы, болытлы. Күк йөзендә ай да, йолдызлар да юк. Булмасын. Моңа мин шатланам гына. Чөнки мондый төндә минем шадраны гашыйк кыз түгел, иң явыз душманын да күрмәячәк. Тирә-яктан шомлы, йөрәгем шундый каты тибә, тибуын үзендә ишетәм. Булай әллә ни куркмыйм да кебек. Шулай да арбага печән астына салган 3 җәпле тимер сәнәгемне ара-тирә кулыма алам. Вакыт нигә бу кадәр авыр, үзәк үзгеч булып уза икән. Апа да, Хәдичә дә юк. Бу чаклы озак тормаска тиешләр иде. Шу, караңгыда ниндидер шикле кешеләр күзгә чалынып китте. Кемнәр алар? Авыл егетләре түгелме тагы? Алар булса моннан исән-сау китәрмен дип уйлама. Сәнәгемне кысыбрак тоттым. Килүчеләр якынлаша, пса-пса киләләр. Йөрәгем тибүеннән туктады шикелле. Шулай да үземне көч-хәл белән кулга алып, әкрен генә тамак кырдым. Хатын-кызлар тавышы ишетелде. Иркенләп сулап җибәрдем. Килүчеләр 2 иде. Берсе шактый олы яшьтәге хатын, икенчесе япь-яшь кыз. Кызның өстендә бишмәт, кулында кечкенә генә бүктәр, башында калын шәл. Янма ук килделәр. Өлкән яшьтәге хатын пышылдап кына дәште. Кияү, синме бу? Исән-сау гына килеп җиттеңме? Я Алла! Бу сүзне гомеремдә беренче тапкыр ишетәм. Нинди матур, нинди ягымлы сүз. Шатлыгымнан кинәт башым әйләнеп китте. Телдән калдым. Апам кайда соң? Нигә күренми? Ичмаса нишләргә икән ул әйтер иде. Бүктәрне кулма бирделәр. Хәдичәм әкрен генә үксеп, арбага менеп капланды. Ул арада каяндыр, кибәннәр арасыннан апам да йөгереп килеп чыкты. Арыган, мышкылдаган. Мин сезне бакча артында көтеп торам тагы, диде ул әлеге хатынга. Нигә минем янга килмәдегез? Өлкән хатын аңа җавап бирә сурынга кабыргама шактый каты төртте. Куала атыңны. Нигә катып калдың? Авыл егетләренең килеп чыгулары мөмкин. Мин күз ачып йомганчы арбага сикереп менеп утырдым. Атыма шүңгереп җибәрдем. Мискин малкай шуны гына көткән икән. Атылган уктай кузгалып китте. 1 сәгать ярым дигәндә төбердәтеп авылга кайтып кердек. Сиңел рәхмәт шөкре нәрсә, капка төбендә көтеп тора икән. Килеп җитүем булды, җил капканы шарп ачып җибәрде. Атны ишек алдына кертеп туктаттым. Арбадан сикереп төштем. Сөеклемне кучып, күтәреп чыланга, әзерләнгән урынга алып кирип китәргә уйлаган идем. Ләкин әни күзен чикрәйтеп чыгып җиткән. Я, әйтегез зинһар. Әни алдымда ялмыйча, ничек күтәреп кирип китәсең? Без өйләнгәч, төн кыскарды диләр иде картлар. Дөрес әйткәннәр икән. Бу төннең мин 1 атнага, 1 айга, хәтта 1 елга сузылуын теләр идем. Ләкин таң үзенекен итте, атты, кояш та чыкты. Сөеклем ялып, башыннан ук бөркәнеп, күкрәгемә әкрен генә сулый-сулый ята. Зифа буе юрган аша беленеп тора. Юк, апам аны җитәрлек мактамаган икән. Бу сулу буйны капып йотар өчен 1 кашык суның һич тә кирәге юк. Куркынычлы минутлар якынлашты. Кайчанда булса бер кузгалырга, торырга кирәк бит. Мин торып утырдым. Шадыра икәнне күреп, елый башлау белән ук аны иркәләргә, гафу үтенергә әзер булып, әкрен генә юрганны тарттым. Хәдичәм торырга теләми, төренебрәк ятты. Ахырда төрткәли торгач, яулыгы белән йөзен каплап, урын өстенә ялып кына торып утырды. Ялма, бәгърем,
ник яласың дедім мин аңа. Біраздан икебез дә бик ялып, шуның өстенә мин бик куркып, бер-беребезгә күтәрелеп барадык. Икебез дә искиткеч гаҗәпләнеп катып калдык. Чөнки кыз да нәкъ минем шикелле үк шадра иде. Мин гафу үтенергә дә оныттым. Кыз да сүзен әйтә алмады. Кем син? Хәдишәме, түгелме дип сорадым. Кыз бик куркып, яфрактай калтырап җавап бирде. Юк, Хәдишә түгел мин, Гөлбикә диде. Хәдишә кайда соң? Хәдишәме? Хәдишә өйдә калды диде кыз. Зинһар кичер син мине, кулың булырмын. Шәшем белән җир себерермен. Мин нишләргә белмичә аптырап калдым. Шулай да бар көчемне җыеп сорадым. Син кем кызы соң? Дидем. Хәдишә абысының кызы мин диде ул. Кичкырын апам килеп җитте. Мин иш алдында ялгыз гына идем. Күзләре туңган, мышкылдаган, арыган, төсе качкан, нигәдер бик кайгылы. Харап булдым, Гыйсмәт. Безне алдаганнар диде апа, бик борчылып. Син инде мине гомеремдә кичермәссең. Апам, дидем мин аңа, мин сиңа рәхмәттән башка бер нәрсә дә әйтә алмыйм. Кызның безгә менә дигәне, урта бармак шикелле селәккән. Әгәр гомерем булып, шахтада эшләрем булса, сиңа дигән күлмәклек янына 7 чирекле бер француз яулыкта кушармын диде. Апам бөтенләй иреп китте. Шадра, йөрәк яндыра диләр иде безнең заманда, диде. Дөрес әйткәннәр икән. Апамның сүзе чынлап та дөрес булып чыкты. Борынгылар белми әйтмәгәннәр. Матурлык туйда кирәк, мәхәббәт көндә кирәк дигәннәр. Нинди дөрес әйткәннәр, каян белгәннәр. Сез Абзал Шамовның «Кыз урлау» дигән әсәрен авторның үз башкаруында тыңладыгыз.